Татарстанда Дәүләт Советы депутатлары Казанның 2 районында сайланды. Моннан тыш республиканың 39 районында муниципаль депутатларының өстәмә сайлаулары үтте. Кандидатлар 7 сәяси партияның региональ бүлекләре тарафыннан тәкъдим ителде. Сайлау барышы турында толырак хәбәрчеләребез видеосмасында. Бердәм тавыш бирү көнендә республика сайлау комиссияләренең эше Россия һәм Татарстанның дәүләт гимннарын башкару белән башланды. Соңгы аралардагы вәзгыятьне исәпкә алып, коронавирустан саклану чаралары да күрелде. Температура померяли? Тавыш бирергә теләгән кешеләрнең иң зур агымы иртән һәм сайлау участоклары ябылыр алдыннан активлашты. Ә килә алмаганнар өчен күчмә урыннар булдырылган. У нас голосование проходит, имеются 2 стационарные урны. Бездә стационар тавыш бирү мөмкинлеге дә бар. Йөри алмаган сайлаучылар гариза яза. Өйләренә барабыз. Татарстандагы тавыш бирү барышын республиканың иҗтимагый палатасыннан 900-гә якын күзәтчелек вәкилләре контрольдә тотты. С соблюдением, как сказать. Мин көне буе монда. Тавыш бирүнең ничек барганын, тавыш биргән сайлаучыларның санын күзәтәм. Барысы да игътибар үзәгендә, исәптә. Казан шәһәренең Ибраһимов һәм Пионер округларында тавыш бирелде. Моннан тыш республиканың 39 районында өстәмә сайлаулар үтте. Сайлаулар барышы турында барлык мәгълүмат Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең мәгълүмат үзәгенә җибәрелде. Голосование в Татарстане идет в штатном режиме. Татарстанда сайлау штат режимында узды. Барлык саклану чаралары күрелде. Онлайн форматта да күрмүчеләр өчен Брайль системасы буенча да сайлаучылар булды. Күзәтчеләргә бик зур рәхмәт, бик оешкан төстә эшләде. Кайнар линия буенча сорауларга җаваплар бирелде. Гомумән алганда Россиядә 9 сентябрьдән 11 сентябрьгә кадәр илнең 82 төбәгендә сайлаулар үтте. Мөршидә Җихан, Инна Данилова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.